Болгар радиосы хәзер сабан туйлар бит ул иганәчеләр, спонсорлар өчен. Авыл кешесе өчен түгел, узган ел күңел кайтты. Районда алай түгел, авылда менә шулайрак дип язган бер радио тыңлаучыбыз. Юк, иганәчеләр, спонсорлар үзелешләрен кертәләр бит инде, халык өчен бәйрәм булсын дип. Ничек алай инде ул? Белмим, менә бу фикер бит. Тулы тәгаен итеп язып юллагыз әле. Бәлки килешүчеләр, килешмәүчеләр дә бардыр. Әссәламу алейкум, иртәнге шәйләр җомга мөбарәк булсын. Сезнең сорауга шулай җавап бирер идем. Мин үзем Балташтан 30 ел Сабан туй комиссиясендә булдым. Хәзер лаеклы ялда. Көрәшкә кермәгәннәрен аңлыйм. Анда чын көрәшчеләр белән авылдагы көрәшчеләрне көрәштерү дөрес түгел дип саныйм. Төрле бәйгеләрдә көрәшкән, тренировкасы булган көрәшчене чагыштырып була димени инде. Ә менә башка уеннарга килгәндә кунакларны катнаштырырга кирәк. Бу сиңа килгән кунакка пешкән бәлешеңне ашатмау белән бердер инде дигән кунакны да хөрмәтләү кирәк дип язган безгә Сания апа. Кире фикердә бар. Хәерле иртәнге шәйләр. Кунакчыллык бер әйбер. Кунак та тыйнак булырга тиеш. Шәһәрдән кайткан бер спортсмен бөтен бүләкне алып бетергәч, икенчеләр, терлекчеләр алдында күңелле әйбер түгелдер инде ул. Сарманнан язган, Кәшрәулнан Гөлүс. Шуны фикерен белдергән. Көрәшкә килгәндә, әйе, чыннан да шулай. Шитне кертмәскә үз авылындагы үз механизаторларын, комбайнерларын көрәшсен әлбәттә. Ну, калган уеннарда инде гафу итегез. Хәерле иртә, Болгар радиосы Сабан туй уеннар бүләкләр дигәч язасым килеп китте. 1-2 ел элек бер авылга кайттык дигән инде ул у дип билгеләгән аны. Ирем шул авылдан, тик әтисе, әнисе элегрәк зур шәһәргә күченеп киткән булганнар. Уеннарда катнашучылар бик булмагач, чакырып та чыгучы әз иде. Рәхәтләнеп уеннарда катнаштык. Багажник тутырып бүләкләр җыйдык. Понаехали тут дигән карашлары белән аралаш дигән. Катнашучы булмаганнан чакырганнар да инде име чыкканнар, инде катнашканнар уеннарда, җиңгәннәр һәм бүләкләр тотканнар. Менә еш кына Сабан туйларда тагын шундый әйбер күзәтеләме, аннары үпкәлиләр инде менә. Менә мәйданда уен игълан ителәме? Һәм шунда кыстарга кирәк. Катнашыгыз инде дип, бүләкләре дә яхшы. Әйе. Ну, кай вакытта үләләр инде менә. Кемдер бит карарга килә, кызык карарга килгән. Кемнеңдер уйнаганын карарга, әйме? Әйе, шунда чыгам ди. Аннан авыл кешесе нәрсә дип әйтер. Юк, чыкмыйм диючеләр дә бар бит әле алдылар арасында. Шалдашып утыралар аннар. Кара, тегенек йөгерә башлады. Күрдем кичә клуб артында торалар.